Исәнмесез, эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы яңалыклар белән сезне мин Гөлназ Гыниятова таныштырам. Бүген безнең программада. Татарстанда кабат аэропортларының эшчәнлеге шикләнде. Пилотсыз очкыч аппаратлар һөҗүме куркынычы булу кайсы һава аланнарының эшчәнлегенә нинди үзгәрешләр кертте? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Инде бер ай кайнар сусыз яшиләр. Без газа, точнее без горячей воды. Ребенка помыть это проблематично. Казанның якты урамындагы берничә фатирны ни сәбәпле газдан үзгәннәр? Сорауга җавапны Инзилә Хөсәенова эзләде. Җәмәгать киңлекләрен төзекләндерү, заводларга эшче куллар әзерләү, милли мәгариф. Милли мәктәпләр безгә бик кирәк. Шуңа күрә без тоябыз. Сездә бу юнәлештә эш яхшы бара. Рөстәм Миңнехановның Түбән Кама һәм Чистайга эш сәфәре хакында Рүзәл Шарипов. Быел Казанның 17 мәктәбендә ашханәләрне яңарттылар. Тәрәзәләр алыштырылды, вентиляция эшләмәйде, укучыларга да, монда эшләүчеләргә дә һава җитмәйде. Капиталь төзекләндерүдән соң ниләр үзгәргән, моны Лиана Бәхтиева күрде. Бүген Казан һәм Түбән Камадагы халыкара аэропортларының эшчәнлеге ярты көнгә шикләнде. Иртәнге 7-дән Росавиация самолетларны җибәрергә дә, кабул итәргә дә рөхсәт бирмәде. Шикләүне пилотсыз очкыч аппаратлар һөҗүме куркынычы булу сәбәпле кешеләрнең иминлеген саклау максатыннан кертәләр. Моның кадәр озакка япканнары әле юк иде. Шушы 5 сәгать ярым вакытта 20дән артык рейс тоткарлана. Казанга очучы самолетларны Самара белән Чебоксарга җибәрәләр. Түбән Кама рейсларын Уфа, Ижау һәм Самара кабул итә. Тоткарлыклар сәбәпле Казан аэропортында чиратлар җыела. Аэропортлардагы шикләү беренче яртыда бетерелде. Дроннарның күрше Киров өлкәсенә төшүе билгеле булды. Әлеге төбәк башлыгы Александр Соколов пилотсыз очкычның Котельнич шәһәрендәге нефть продуктлары саклана торган цистернага һөҗүм итүе турында язып чыкты. Менә бу кадрларны телеграм-каналларда тараттылар. Зыян күрүчеләре юк диелә. Соңгы ярты елда Казан аэропорты берничә тапкыр эшен туктатып торды. Иминлек максатларыннан һава транспорты хәрәкәте апрельдә, май ахырында, июнь-июльдә шикләнде. Бүгенгесе пилотсыз очкычлардан Татарстанга 6-нчы тапкыр куркыныч янавы. Татарстанда 11 яшьлек кызның үлеменнән соң кузгатылган җинаять эшен тикшерүне дәвам итәләр. Бүген Россия тикшерү комитеты рәисе Александр Бастрыкин аның барышын үзенә хәбәр итеп торырга кушкан. Исегезгә төшерәбез, кичә кызның гомере өзелде. Ул тәтештә ялларда шаурма ашаган була. Аннары авыр хәлдә ДРКБга китерелә. Роспотребнадзор идарәсе Нур кафесын тикшергәч, анда санитар дезинфекция таләпләре, ризыкны саклау һәм әзерләү, ашу осталарының шәхси гигиена кагыйдәләрен үтәмәвен ачыклаган. Тикшерү иминлек таләпләренә туры килмәгән хезмәт күрсәтү маддәсе буенча алып барыла. Бүген Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Түбән Камада булды. Бирдә ул районның яңа уку елына әзерлеге белән танышты. Быел шәһәрдә берничә мәгариф учреждениесе төзекләндерелгән. Рөстәм Миңнеханов Түбән Каманың халык өчен көннән-көн уңайлырак булуына игътибар итте. Шәһәр республикада төп сәнәгать үзәкләренең берсе. Шуңа мәктәп укучылары, студентларның белем алу шартларын яхшыртудан тыш, монда белгечләр әзерләүдә яңа алымнар кулланалар. Заводларга нинди белгечләре җитми, шуларга өстенлек биреп укытачаклар. Түбән Камадан Рүзәл Шарипов. Түбән Каманың Бакый Урманчы исемендәге 2нче гимназиясе ишек алдыннан ук бу милли белем бирү урыны булуы күренеп тора. Татарча җырлыйлар, бийләрдә төзекләндерүдән соң диварларына да милли бизәкләр төшергәннәр. Бу безнең милли мәктәбебез. Шуңа күрә шушы эштә катнашкан һәммәгезгә дә зур рәхмәт. Мондый милли мәктәпләр безгә бик кирәк. Шуңа күрә без тоябыз. Сездә бу юнәлештә эш яхшы бара. Быел республикада 53 мең бала беренче сыйныфка бара. Бакый Урманчы гимназиясендә укыячак 30 малай кызга рәис букчалар бүләк итте. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе Татарстанда 14нче ел уздырыла. Быел 20 меңгә якын укучыга булышалар. Мәктәпкә барасың киләме? Узган ел әлеге мәктәпне капиталь төзекләндергәннәр бизәлештән алып инженер шелтәрләргә кадәр яңартыла. Рөстәм Миңнехановка ашханә, уку сыйныфлары, спорт залларын күрсәттеләр, милли рухны көрәш белән шөгыльләнү урыны булдырып тәрбиялиләр, районда туган телләрне өйрәтү мәсьәләләренә тукталдылар. Аның тулайым концепциясе бар бүгенге көндә үзебезнең
Менә без инде әйтик, безгә бүген 50% артык безнең татар халкы, 40-тан артык урыс телендә һәм башка телләр. Бүген 70 милләт теркәлгән паспорт үзәгендә. Төп халык инде безнең шушы әйткәнемчә татар, урыс һәм инде чуаш халкы. Гимназияны караганнан соң рәис якындагы Бакый Урманчы исемендәге бульварга юл ала. Монда хәзер күренекле татар рәссамының эшләре белән танышып була. Тротуар салганнар, тирә-якка 35 төрдәге агач утыртылган. Күбесе инде безнең парковка әйләнеп беткәннәр, без аларны әкренләп халыкка кайтара башладык. Түбән Каманың химия технология институтында да ремонт ясалам. Яңа лаборатор җиһазлар кайтарылган. Хәзер мөгаллимнәрнең осталыгын арттыру бурычы тора. Кадровый потенциал мы предполагаем растить с участием наших промышленных партнеров. Это обязательно стажировки профессорско-преподавательского состава. Биредә Сибур Интех проекты тормышка ашырылачак. Ул нефть-химия тармагы белгечләрен әзерләүне күздә тута. Яңа үзәктә 11 юнәлеш буенча белем бирәчәкләр. Наша задача сделать, чтобы Нижнекамск был красивый. Вы чувствуете, какие изменения, да? ВУЗ очень нужно сегодня, очень востребован. И вы как кадры нужны для наших предприятий. Вот Нижнекамск, нефтехимия, Танекозы, Шинный у нас. Поэтому вам успешной учебы. Түбән Кама педагогия күллияте бүген әлеге шәһәр һәм район өчен мөгаллимнәр әзерләүче төп учреждение. Аны да төзекләндереп яңа җиһазлар кайтарганнар. Хәзер алар цифрлаштыру алымнарын тирәнтен өйрәнә. Монда 800 студент белем ала, тәрбияче, башлангыч сыйныф, физик тәрбия укытучыларын әзерлиләр. Мы хотим создать идеальный кабинет химии, биологии и физики здесь. Идеальный кабинет татарского языка, русского языка, математики. С какой целью? Для того, чтобы наши студенты, будущие педагоги, видели, как должно быть, и дальше, приходя на свои рабочие места в детские сада и школы, стремились именно к такому же пространству. Это самый наш дорогой кабинет. Түбән Камада хәзер белгечләрне әзерләүдә яңа алымнар кулланалар. Мәгариф учреждениеләре, сәнәгать предприятиеләре белән тыгыз элемтәдә булып, яшьләрне аларның ихтыяҗына карап укыта. Эшче кулларга кытлык заманында бу аеруча мөһим. Түбән Камадан Рүзәл Шарипов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Түбән Камадан Рөстәм Миннеханов Чистайга юл тотты. Бирдә хәзер елга транспорт өчен пассажир пристане төзелә. Ул Гуськой урамында урнашкан. Тулысынча әзер диярлек, тирә-якны тәртипкә китерәсе генә калган. Пристань ачылышы Чистайга юл итәргә килүче туристлар санын арттырыр дип ышаналар. Узган айда Рөстәм Миннеханов әлеге бинаны ел әйләнәсе эшләтергә тәкъдим иткән иде. Монда үсмерләр клубы ачып, балалар һәм спорт мәйданчыгы да булдырачаклар. Пристаньны 2023 елның февралендә төзи башлаганнар. Быел кулланышка тапшырырга тиешләр. Миннехановка пристаньны татар ишаны Мөхәммәд Закир Камал төзетүе турында сөйләделәр. Здание очень сильно связано с историей. Ему уже 150 лет, на самом деле, в этом году, 1874 года. Его построил очень известный ишан богослов Мөхәммәд Закир Камал. Башкортстанның Мәләвиз районы Җиргән авылында татарның күренекле шәхесе Дәртмәндкә бюст ачылды. Дәртмәнд тәхәллүсе белән шигырьләр язган Закир Рәмиев беренче гильдия сәүдәгәр, меценат була. Хәйриячелек белән шөгыльләнгән, мәктәпләр ачарга ярдәм иткән. Быел аның туына 165 ел. Һәйкәл ачылышына Дәртмәнднең нәсел дәвамчылары Татарстан Башкортстанның татар җәмәгатьчелеге дә килә. Тантанадан безнең репортаж. Беренче гильдия сәүдәгәр алтын приискалары тотучы меценат татар шагыйре Закир Рәмиевнең тууына 165 ел. Берничә ел элек татар җәмәгатьчелеге Башкортстан башлыгы белән очрашу вакытында Дәртмәнднең мирасын саклау буенча фикерләрен әйткән була. Истәлеген мәңгеләштерү тәкъдиме җитәкчелек тарафыннан хуплана. Һәм ул эшкуар хәйрияче Рамил Кыямовның матди ярдәме белән тормышка аша. Сынның авторы Илдус Закиров. Есть самые его знаменитые фотографии. Мин аны фотосурәте буенча эшләдем. Ул анда затлы, зыялы, бөек шәхес икәнен күрсәтергә тырыштым. Дәртмәнд дигән язу гарәп һәм кириллица хәрефләре белән татарча язылган. Бу эшне Бөтендөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиле Альфред Дәүләтшин дә әйдәп йөри. Ул сөйләвенчә каллиграфия үрнәге Нәҗип Наккаш иҗатыннан алынган. Башкортстан җирлегендә Уралның аръягында җирләрдә алар әлбәттә Дәртмәнд белән бәйле, чөнки һәм алар Рәмиевләр гаиләсе белән шундагы алтын приискалар һәм андагы байлык ул шул ук вакытта халык арасында мәгърифәтнең таралуы. Бюстны ачуда Дәртмәнднең нәсел дәвамчылары, туганнары катнашты. Гомумән бу нәсел күренекле шәхесләргә бай. Бәшир Рәмиевне без Дәртмәнднең оныгы буларак беләбез. Ул илдә беренче булып электрон хисаплау машинасының проектын ясаучы, гамәлгә куючыларның берсе. 70тән артык фәнни һәм конструкторлык хезмәте бар. 23 эшләнмә уйлап табуы билгеле. Казанда аның исемендәге IT парк эшли.
Уже вот мое детство прошло и... Мин бала чагымда рефератлар эшләгәндә нәсел тамырларымны күрсәтә идем. Кешеләр дәртмәннең туганы икәнен белгәч, гаҗәпләнәләр иде. Җиргәндә үзләренең күренекле шәхесләре белән горурланып гомер итәләр. Мәдәният йортында авыл тарихы музее бар, анда Дәртмәндкә багышланган экспозиция урын алган. Тантанага Уфадан Дәртмәнднең сандыгын, шәхси әйберләрен алып килделәр. Аларны Дәртмәнд исемен мәңгеләштерүдә зур эш башкарган Марат Шәрипов тапшыра. Татар әдәбияты тарихын тирәнтен өйрәнгән немец галиме Михаил Фридрих үзенең соңгы елларда чыккан берничә хезмәтендә Дәртмәнд исеменә туктала. Бу күренешкә хәйран була. Аның фикеренчә, Дәртмәнд татар әдәбиятының кабатланмас феномены. Тантанада Дәртмәнд шигырьләрен сөйләделәр. Аның ничек итеп милләт өчен янып йөрүе, мәктәп, мәдрәсәләр ачуы искә алына. Дәртмәнднең данлыклы заман җилләренә бирешмичә, җилкәнен киергән корабы бүген дә актуаль. Гөлназ Сайфетдинова, Гөлназ Гыйниятова, Рузил Имамов, Яңа гасыр каналы. Газ бирүне туктаталар, фатирга өстәмә җиһаз урнаштырырга мәҗбүр итәләр. Казанның Киров районындагы Якты урамында яшәүчеләр безнең редакциягә шундый борчу белән мөрәҗәгать итте. Инде ай буе газ колонкалары эшләми. 5 катлы йортта торучылар суны савытларда җылытып юына. Һава клапаннары урнаштырмыйча газ булмый диләр. Безнең мондый хәлләр турында берничә репортаж төшергән бар, әмма хезмәт күрсәтүче һәм газ хуҗалыгы оешмаларыннан тулы җавап һаман да юк әле. Мы моемся как? Мы ходим либо к соседям, либо к друзьям, либо за город уезжаем, там в бане моемся. Муллагалиевларның кечкенә кызы Динәгә яшь ярым. Үзләре уңайлы шартларда юынып чыгу өчен җайлашсалар да, баланы әнә шулай көнгә әллә ничә мәртәбә су кайнатып, аны салкыны белән кушып газизләнергә туры килә. Инде бер ай элек фатирларын газдан үзгәннәр, колонкага заглушка куеп киткәннәр. Примерно месяц назад пришли. Якынча бер ай элек килеп йортның төтен чыгу каналларында кирпечләр ярылган, ремонт кирәк. Төзекләндергән вакытта газны өзеп торабыз диделәр дә ябып киттеләр. Берничә көннән газ плитәсен кабыздылар. Колонканы юк, кайнар сусыз ничек яшәргә кирәк. Бу Казанның Якты урамындагы 30-нчы йорт ремонтны башлаганда барлык подъездагы фатирларны да газдан үзгән булганнар. Тик икенче подъезддан кала башка барысына да газ бирелә. Нәтиҗәдә 5 фатир җылы сусыз. Полностью отключили стояк без предупреждения. Рәтебез белән газдан үздиләр, алдан әйтеп тә тормадылар. Плитәдә ашарга пешергән килеш газ бетте. Барлык колонкаларга заглушка куеп чыктылар. Әгәр фатирларыгызда җиләтү системасы булдырмасагыз, газ җибәрергә акыт бирмибез диделәр. Ул 20 мең сум тора икән. Моңа кадәр фатирда һава әйләнешенә бер кисәтүсез яшәдек тә, хәзер генә янәсе өй эчендә һава җитми башлаган. Яшәүчеләр үзләренә өстәмә хезмәтләр тагалар дип саный. Булай да бит колонканы кабызгач форточканы ачалар. Газжилсервис приходит и просит. Безгә һәр тәрәзә астына махсус клапан куярга әйтәләр. Янәсе ул саф һава кертәчәк. Иң мөһиме башка подъездларга газ бирделәр, аларның тәрәзәләре агачтан диләр. Ә безнең тәрәзәләрнең даими ачык торуы һава әйләнешен аңлатмый икәнни. Бу йортларга Заречье идарәче оешмасы хезмәт күрсәтә. Төтен чыгу каналларын төзекләндерү өчен подрядчы итеп газ жил сервисы оешмасы билгеләнгән. Газны да нәкъ менә алар күрсәтмәсе буенча өздиләр ди монда яшәүчеләр. Идарәче компаниядә җилләтү каналлары ремонты план буенча алып барыла дип белдерделәр. Газдан өзү ремонт белән бәйле булмауына сызыклыйлар. Җилләтү җайланмасы дөрес эшләми. Тәрәз ачып кына бу мәсьәләне хәл итеп булмый диләр. При открытых окнах, естественно, эффективно. Ачык тәрәзәләрдә нәтиҗә бар, ләкин бит барысы да тәүлек буе тәрәз ачып тормый, һава гөл йөрергә тиеш. Гадәти агач тәрәзәләр булган фатирларда мондый проблема юк. Анда бүлмә үзеннән-үзе җилле һава керә. Кимчелекләр юк. Бүтән җирдә пластик тәрәзәләр куйганга шундый адымга барырга туры килде. Без Якты урамындагы хәл турында торак инспекциясе белгечләренә сөйләдек. Анда яшәүчеләрдә мөрәҗәгатьләр булмады диделәр. Әмма газ җиһазларыннан файдалану кагыйдәләре аерым контрольдә булуын әйттеләр. Если тяги нет, либо же она недостаточна. Әгәр һава йөрми икән яисә ул начар булса, газ хезмәткәре газны өзәргә тиеш. Клапаннар кую мәсьәләне хәл итәргә мөмкин, әмма ниндине, кайда куюлары мөһим. Ул тәрәзгә яки дивар аша куелырга мөмкин. Аш бүлмәсенең мәйданы, анда ишек булуы, булмауы да мөһим. Фатир хуҗалары үз хокукларын якларга җыена. Дәүләт инспекциясендә алардан мөрәҗәгать көтәләр. Бу мәсьәлә күпчелек йортларга кагылырга мөмкин. Пластик тәрәзәләр куелса да, клапаннар урнаштырылмый. Аның берсе уртача 5000 сум тора. Анысы да бер бүлмәгә генә. Бәлки мәсьәләне суд аша хәл итәргә туры килер. Индилә Хөсәйнова, Рания Абдрахманова, Алмаз Зәйдинов, Альбина Минаева, Максим Коронский. Яңа гасыр каналы.
Соңгы берничә елда Татарстанда мәктәп ашханәләре белән бәйле проблемаларны хәл итәләр. Элек балалар чиратлардан, ризыкның салкын булуыннан еш зарлана иде. Ата-аналар контроле журналында күпчелек гызерләр шул турыда була. Ашханәләрне ремонтлый башлагач, алар бермә-бер кимәгән. Ә менә кадрлар кытлыгы әлегә шишелеп бетмәгән. Гәрчә эш шартлары күзгә күренеп яхшырса да. Бүген ремонттан соң ачылачак Казан ашханәләре мэр Илсур Месшин карады. Мәктәпләрдә ашханәләрне яңарту программасы республикада 2019 елдан гамәлдә. Лиана Бәхтиева тулырак сөйләр. Бу Казанның 83-нче лицейы 3 ай дәвамында монда төзекләндерү эшләре барган. Ашханәне тулаем яңарталар, җилләтү җайланмаларын, ут һәм су белән тәэмин итү системасын һәм канализацияны алыштыралар. Уңайлы матур җиһазлар, савыт-сабалар сатып алалар. Азык-төлек әзерләү бүлмәләре дә үзгәрә. Яңартылган ашханәне бүген Казан шәһәре мэры Илсур Месшин карады. Ул меню белән танышты, ашарга пешерү бүлмәсен тикшерде, аш-су осталары белән аралашты. Балалар күп булу сәбәпле бик өлгерешеп бетеп булмый иде. Узган ел ашханәдә нибары 6 кеше эшләгән, лицейда исә 2700 бала укый. Шуңа аш-су осталарына ризыкларны иртәнге 6-дан ук пешерә башларга туры килгән. Быел бирегә 3 яңа кеше эшкә урнаша. Ашханәбез яңартылды. Хәзер инде яңа кадрлар өстәлде. Эшләргә теләп килүчеләр күбәйде. Бу Казанның 171-нче мәктәбе. Ул 2001 елда ачылган. 6 ел элек монда төзекләндерү эшләре булган. Әмма ул вакытта инженер шелтәрләрен алыштырмаганнар. 23 ел эчендә алар нык таушалган. Шуңа быел аларны яңарталар. Тәрәзәләребез иске иде, тәрәзәләр алыштырылды, вентиляция эшләмәйде, бик укучыларга да, монда эшләүчеләргә дә бик душны, һава җитмәйде һәм яктылык җитмәйде. Быел Казанда республика программасы буенча 17 мәктәп ашханәсен төзекләндерделәр. Моның өчен Рөстәм Миңнеханов карары нигезендә 331 миллион сумнан артык акча бүленгән. Все 184 школьных ресторана Казани капитально отремонтированы. 6 ел içinde Казанның 184 мәктәп ашханәсендә ремонт эшләре узды. Алар билгеле бер стандартларга туры китереп яңартыла. Бу программа 2019 елдан бирле гамәлдә. Ул вакытта тәҗрибә юк иде. Хәзер эш тәртибен аңлыйбыз, әтиәниләр белән аралашабыз. Аларның тәкъдимнәре безгә ярдәм итә. Әмма ата-аналар һәм укучылар дәгъвасы әле җитәрлек. Балалар ризыкның салкын булуыннан ашханәләрдә озын чиратлардан зарланалар. 2021 елдан башлап әтиәниләр мәктәпкә килеп, ризыкның сыйфатын тикшерә ала. Мондый чара кимчелекләрне бетерергә ярдәм итә диләр. Ата-аналар контроле проекты кысаларында ашханәләрдә ризык сайлау мөмкинлеге барлыкка килгән. Кайбер балаларда аллергия бар. Кайбер балалар бер ризыкны яраталар, икенчеләре яратмыйлар. Шуңа менә сайлау мөмкинлеге аларга бөтенсенә дә булыша. Туклану өлкәсендә кадрлар кытлыгы проблемасы да саклана. Моны төрле кызыксындыру чаралары аша хәл итәргә тырышалар. Эш урыннары яңартыла, дустыңны алып кил дип исемләнгән махсус акция бар. Нәтиҗәдә узган ел 400-гә якын кеше мәктәп ашханәләренә эшкә урнашкан. Быелдан яңа кеше алып килүчегә 20 мең сум акча түлиләр. Лиана Бәхтиева, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы. Кайсы мәктәп укучылары имтиханнан иң югары баллар җыя. Ниндиләре егет кызларның киләчәк тормышына яхшы башлангыч бирә. Реальное время интернет газетасы Татарстандагы иң яхшы гимназия һәм лицейларның исемлеген төзегән. Бердәм Россия партиясе штабындагы киңәшмәдә бүген мәктәпләрнең яңа уку елына әзерлеге хакында сөйләштеләр. Аны Мәскәүдән торып Генераль Советның сәркатибе вазифаларын вакытлыча башкаручы Владимир Якушев үткәрде. Фәрит Мөхәммәтшин видео элемтә аша катнаша, төзелгән мәктәпләр саны буенча Татарстан Россия төбәкләре арасында беренчеләр рәтендә. Быел республикада яңа 8 мәктәп һәм 3 өстәмә бина торгыздылар. Фәрит Мөхәммәтшин игътибарны кадрлар җитмәү мәсьәләсенә юнәлтте. Теперь надо федеральному центру обратиться с тем, чтобы поддержать наше учительство по повышению заработной платы. У нас недокомплект не только в Татарстане, во всех субъектах Российской Федерации не хватает или не идут специалисты-педагоги. Работа на самом деле трудная, психологически напряженная педагога, очень даже.
Бүгін ТНВ-ның зур студиясында Дәүләт Советына сайлау алдынан оештырыла торган дебатлар узды. Тавыш бирү кампаниясында 5 партия катнаша. Бүгін 4-сенең вәкилләре килгән иде. Новая иллюзия, Гадел Россия патриотлары, дөреслек өчен Бердәм Россия һәм КПРФтан. ЛДПР вәкиле булмаганлыктан аларга каралган вакыт башкалар арасында тигез итеп бүленде. Нәтиҗәдә чыгыш ясау өчен һәрберсенә 8 минут 55 секунд бирелә. Бүген кеше хукукларын яклау турында фикер алыштылар. Хакимият һәм җәмгыять арасындагы элемтәгә бәйле сорауларга җавап бирделәр. Келесі отнада шәршәмбе көндезге 11-дә безнең каналда дебатларның соңгысы узачак. Бик кирәкле эш, чөнки менә һәр кеше кайчан бу собраниелардамы, сходларда вакыты юк килергә. Менә бу мероприятиедә без һәр партия үзебезнең фикерләрне, үзебезнең борчуларны әйтәбез. Сорау-җавап форматы бик кызыклы, чөнки син 4-5 минут үзеңнең программаң гына укымыйсың. Менә сорау бирсәләр, бөтен кеше дә, бөтен дебатта катнашучылар бер төрле бер әйбер турында җавап итәргә тиеш. Шуңа күрә шансы уравниваются дигән сыман. Үткән дебатның темалары бик актуаль, мөһим инде. Шуңа күрә ул безгә туры связьне безнең халык белән, избирательләр белән таштырып бара бит инде. Менә бу халыкны тыңлау, халыкны ишетү, ул бик зур инде задача дип әйтим инде. Я не первый раз. Дебатларда беренче катнашуым түгел, гражданнар хокуклары мәсьәләләре гомумән минем өчен якын тема. Вакыт билгеле шикләнгән, әмма әйтергә теләгән барлык фикерләрне диярлек җиткердем. Бердәм Россия берләштерә дигән автобус марафоны Кукмарага килде. Халык белән Дәүләт Советына депутатлыкка кандидатлар Данис Шакиров, Светлана Вострикова, Нияз Аитовлар аралаша. Шулай ук очрашуда район башлыгы Сергей Дмитриев катнашты. Кандидатлар үзләренең сайлау алды программасы турында сөйли. Алдагы 5 елга өстенлекле эш юнәлешләрен атадылар. Шулай ук халык сораулар яудыра. Кукмараның үзендә яшәүчеләр Көньяк микрорайонда парк төзүләрен сорый. Район яшьләренә ярышларга йөрү өчен автобус кирәк. КПРФ партиясеннән Дәүләт Советына депутатлыкка кандидатлар агитация кампаниясын дәвам итә. Бүген аларда Татарстандагы төбәк бүлеге комитетының бюро утырышы узды. Анда партияның сайлау алды программасы һәм агитация хакында фикер алыштылар. Шулай ук сайлау барышын контрольдә тоту турында сүз булды. Бүген Казанда Россия милли матбугатының 10-нчы форумы башланды. Башкалага 33 төбәктән баш мөхәррирләр, медиа өлкәсе белгечләре, телеканал җитәкчеләре җыелды. Чечня, Мордовия, Удмуртия, Чувашия, Мари-Элдән 300 делегат килгән. Милли багланышлар, гореф-гадәтләр һәм мәдәниятне саклауда журналистларның роле хакында сөйләшәләр. Проблемаларны күтәрәләр, тәҗрибә уртаклашалар. Бүген Чечня һәм Луганск халык республикасыннан кунаклар безнең каналга килде. Энзилә Хусаинова репортажы. ТНВ – это один из самых крупных национальных медиахолдингов России. Чечня һәм Луганск халык республикасыннан килгән телеканал җитәкчеләре ТНВ-дагы яңа виртуаль студия белән таныша. Мондый мөмкинлекләр бездә юк диләр. Ишетәсезме? Күрәсезме? Секунд эчендә без табигать кочагыннан театрга күчендек. Хәзер студияләрдәге декорацияләргә алмашка IT-технологияләр килә. Журналистлар бер бүлмәдә репортажлар яздырса да, дөньяның төрле илләрендә, төрле биналарда һәм җирлекләрендә булган кебек күренәчәк. Впечатлила, конечно, работа с виртуальной студией. Виртуаль студиягыз гаҗәпкә калдырды. IT-технологияләр белән эшләвегез сокландыра. Ясалма интеллект һәм нейросетләр ярдәмендә билгеле тарихи шәхесләргез турында материаллар әзерләү яхшы идея дип саныйм. Бу алым яшь буынның игътибарын җәлеп итәргә булыша. Новости идут на каналах ТНВ Татарстан и ТНВ Планета. Кунакларны башка редакцияләр эшчәнлеге белән дә таныштырдылар. Алар тапшырулар яздырыла торган зур студияне, реклама бүлеген һәм яңалыклар хезмәтен карады. Туган телне, йолаларны, мәдәниятне саклап калу өчен бер-беребезнең тәҗрибәсенә таянырга һәм бергә эшләргә кирәк диләр. Бергәләп менә милләтне күтәрергә тиеш, телне сакларга тиеш. Менә Чечняда безнең сыман менә хәзер мультфильмнар эшләй башлаганнар, чечен теленә тәрҗемә итеп. Алар хәзер уйлыйлар менә балалар студиясын эшләргә, балалар телеканалы эшләргә. Менә шулай итеп бер-беребезне баетып, бергәләп яшәсәк, бергәләп телне гафу итегез инде федерализмны сакласак, бәлки барып та чыгар. Чечня телекомпаниясе директоры бездәге программалар һәм темалар охшаш ди. Быел махсус хәрби операция темасына багышланган студия ясаганнар. Анда СВОда катнашучыларны һәм хәрбиләрне чакырып интервьюлар эшлиләр. Шулай ук атна саен төрле министр һәм район башлыклары белән туры эфирда халыктан килгән сораулар һәм гозерләргә җавап бирәләр. Быел алар безнең канал белән хезмәттәшлек турында килешү төзеде. Мы будем снимать новостные сюжеты, рассказывать о жизни татар. Без Чечняда яшәүче татарлар турында
турында сюжетлар төшерәчәкбез. Сездә төрле төбәкләрдә гомер итүче татарлар тормышын яктырта торган тапшырулар барлыгын беләбез. Бездәге милләттәшләрнең көнкүрешен, мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен сезнең канал аша бөтен дөньяга күрсәтәсе килә. Кунаклар республикадагы беренче балалар телеканалы Шаян ТВда да булды. Яни алып баручылар һәм булачак журналистлар яңа проектларын, татарча мультфильмнар өчен тавыш яздыру студияләрен күрсәтте. Шулай ук Булгар радиосында туры эфирга әзерлекне дә карадылар. Одновременно мы можем принять 8 спикеров в нашей студии. Также здесь мы проводим концерты. Луганск республикасында матбугат чараларына яңа сулыш ширелде ди җитәкчеләр. Хәзер анда 75 000 тиражлы республика дип аталган газета басыла. Телеканаллары эшләп килә. Безнең журналистлар да андагы шефлыкка алынган шәһәрләрдә репортажлар төшерә. Дело не только в том, что расширяется контент. Бездә контент та, мәгълүмат чараларда артты, мөмкинлекләребез күбәйде. Хәзер башка төбәкләр белән хезмәттәшлек итәбез. Бөтен Россиядәге яңалыкларны халыкка җиткерәбез. Милли матбугат форумы әле 2 көн дәвам итәчәк. Иртәгә узачак пленар утырышта матбугат чаралары вәкилләрен борчыган проблемалар турында сөйләшәчәкләр, тәҗрибә уртаклашачаклар. Инзилә Хөсәйнова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Милли матбугат форумы кунаклары бүген Башкаланың халыклар дуслыгы йортында да булды. Мәгълүмат чаралары вәкилләренә оешманың тарихы һәм хәзерге эшчәнлеге турында сөйләделәр. 1992 елда Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев катнашында республикада яшәүче халыкларның беренче съезды уза. Шул вакытта Татарстан халыклар ассамблеясы оеша һәм халыклар дуслыгы йорты эшли башлый. Хәзер безнең республикада 175 милләт вәкиле яши. Район һәм шәһәрләрдә 13 халыклар дуслыгы йорты бар. Үзләренең якшәмбе мәктәпләрендә оешкан, анда балаларына туган телләрендә сөйләшергә өйрәтәләр, иҗади дәресләр уздыралар. Менә шундый чаралар оештырулары, безне берләштерүләре, чакырулары бик күңелгә рәхәт була. Үзара аралашабыз, тәҗрибә уртаклашабыз, күп яңалыклар үзебезгә беләбез. У нас общие проблемы, общие задачи. Безнең проблемаларда, максатлар да уртак. Хәзер милли матбугат алдында бик күп бурычлар тора. Монда җыелып, аларны хәл итү юлларын эзлибез. Мы уже второй раз сюда приезжаем. Без монда икенче тапкыр киләбез. 2022 елда да Казанда булган идек. Мондагы оештыру дәрәҗәсе яхшы. Төрле милләт вәкилләренең дус тату яшәве дә сөендерә. Бүгенге шундый яңалыклар иде. Рекламадан соң сезнең һава торышы белән Айрат Шамс таныштырыр. Хәерле минкәч сезгә. Сау булыгыз. Жить на берегу озера рядом с природой. Что может быть лучше? Новый жилой комплекс «Алтын-Яр». Ипотека 3,5%. Без удорожания стоимости квартиры. «Алтын-Яр». Гармония комфортной жизни. 216-68-68. Даже супермамам нужна помощь. Найди ее в Меге. Собери ребенка в школу с нами и получи реальную помощь. Приходи за школьными товарами в Мегу и выиграй клининг на год. Что-что? 8? Нет, 28. 28 показателей здоровья. Биохимический анализ крови в Гемотест. Подробности на gematest.ru. Ну почему опять я иду в аптеку Фармлент? У тебя счастливая рука, точно поймаешь удачу за хвост. В аптеках Фармлент. Обменяй фишки на скидку до 99% от стоимости всего заказа в приложении farmlent.ru. Вот это я удачно в Фармлент сходил. Без антлар эшәргә, куллар сузып иркен күкләргә. Һич кем безгә киртә була алмас. Бер-беребезне янып сөяргә. Продсклад «Победа». Палатка двухместная 950 рублей 90 копеек. Зонт пляжный 430 рублей 90 копеек. 30 август көндезге сәгать 11. Халык бәйрәме уйнагыз гармуннар. Камал театры каршындагы мәйдан. Катнашалар Татарстан һәм Россиянең үзешчән гармунчылар ансамбльләре: Зәйнәп Фәрхетдинова, Зөфәр Билалов, Акбулат, Илназ Бах, Гүзәл Идрисова, Ландыш Нимаджанова, Фәрит Таишев, Наил Сәгъдиев, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле, Татарстан Республикасы фольклор музыкасы ансамбле. Республика көнен бергә бәйрәм итик. Исәнмесез? Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Татарстан киләсе тәүлектә антициклон йогынтысында калачак. Температура берничә градуска түбәнәя. Хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча Балташ, Биектау һәм Кукмарада алмашынучан болытлы һава. Яңгырлар көтелми. Көндез температура +23-24, төнлә +10-12 градус. Бу Атәтеш һәм Апаста алмашынучан болытлы, явым-төшемсез.
Көндіз 23-25, төнлә 10-15 градус жылы. Чистай Мамадыш һәм Ширмешәндә алмашынучан болытлы һава. Яңгыр вәгъдә ителмәй. Температура көндіз 23-24, төнлә 10-14 градус. Түбән Кама Әгерҗе һәм Актанышта аязучан болытлы, явым-төшемсез. Көндіз 22-23, төнлә 11-13 градус жылы. Әлмәт, Азнакай һәм Бөгелмәдә алмашынучан болытлы һава. Көндіз 22-23 градус, төнлә 11 градус. Монда да яңгыр көтелмәй. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә сәяхәт өчен менә дигән һава торышы урнашты. Зөядә көндез 23, төнлә 12 градус жылы. Алмашынучан болытлы, явым-төшемсез. Булгарда көндез 23 градус, төнлә 14 градус шамасы. Алмашынучан болытлы һава көтелә, яңгырлар фаразланмый. Алабугада температура көндез 23 градус, алмашынучан болытлы, явым-төшемсез булачак. Төнлә 12 градус жылы. Казанда аз болытлы, яңгыр вәгъдә итмиләр. Көндез 24 градус, төнлә 13 градус жылы. Атмосфера басымы югары булып кала. Ул терекөмеш баганасының 762 мм тәшкил итәчәк. Җил төньяктан секундына 3 метр шамасы. Дымлылык 41%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә шулар. Үзегезне саклагыз.